Балалар, кызлар, ханымlar, әлбәттә мин үз исемнән һәм инде Бөтендөнья Татар конгрессы исеменнән сезгә сәламнарны җиткереп, бәрәкәтле тормышлар теләп, сәламнарны җиткерәм. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Инде безнең Күпме районына килүебезгә бик шат, чөнки без Күпме районында бик еш булмыйбыз. Шуңа күрә без күп кенә республика Бөтендөнья Татар конгрессы буларак республика районнарында да, башка төбәкләрдә дә шундый укулар үткәрелә. Әлбәттә, бу беренчедән безнең телебезне әйтелгән тарихыбызны саклап калуда. Әлбәттә, менә безнең Мәскәү авылына алганда, мин әле аны беренче тапкыр ишетсәм дә, менә анда кайтып күрдек. Әлбәттә, аның зиярәтен күрдек, аның кешеләрен күрдек. Әлбәттә, аны менә шундый авыл булганын, шундый шәхесләр аны чыкканын, һәм инде шундый мәдрәсәләр, шундый мәчетләр булганына, ул әлбәттә безнең тарихыбызны сакларга, әлбәттә, һәрбер кешенең дә, һәрбер халыкның да тарихын белгән халыкның киләчәге була. Шуңа күрә Күпме районында без беренче тапкыр шул укулар үткәрәбез, Алла Тәгалә аның киләчәге булыр. Әлбәттә, әйтәсе килә, бу үрнәк башка районнарга, башка авылларга, һәрбер авылда үзенең шәхесләре бар. Әлбәттә, ул без аны эшләмәсәк, киләчәк буынга бирмәсәк, шуңа күрә аны бездән башка эшләмәсләр. Инде мин үз исемнән һәм Бөтендөнья Татар конгрессынан рөхсәт итсәгез, менә безнең хөрмәтле Мөнир хәзрәткә рәхмәт хаты тапшырырга Бөтендөнья Татар конгрессы исеменнән, шуңа күрә мин аны укып китер идем. Рәхмәт хаты: Мөхтәрәм Мөнир хәзрәт Юсупов, милләтебез алдындагы олы хезмәтләрегезне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләрегез